ялгыш шулай булгандыр буласы. Ул ашыкты урамганың каядыр барасы. Чыкмый баштан улар иптәшләрдән сораштырды, кисәттеләр бер кыз икән хулиганны. Алар очраштылар ялгыш шулай булгандыр буласы. Ул ашыкты урамганың каядыр барасы. Чыкмый баштан улар иптәшләрдән сораштырды, кисәттеләр бер кыз икән хулиганны. Ышанма аңа, ул алдалый. Бүрене күпме ашатсаң да урманга карый. Әләштермәкче иде кулга урам кичеген, белмим булмастыр алар икенче бар тегишен. Бутамаса акылларны һәм малайлар сыныр, ташларлар урамнарны, кызларны сайларлар үзләрнең юллары. Бу малай андый түгел, кызыканлы өмет бирә бүген. Соңыннан югала, эштән аңлый сагынганын теге кыз бала. Ничек әйтсен соң дус аңлатып кара, аның бит сиңа түгел бу районда. Минем ышанасым килмей, әйе дустым ышанма. Кеше сөйләр инде дә пысып утырсаң да. Эсең килә, иртәрәк килергә тырыш, ярар диеп карар, тик аның бүген җылыш. Шалтыратты соңыннан киең матур күлмәгеңне, хәзер киләм күрсәң иде сөенгәнне. Ул бик матур иде аның көнне. Бик күп көлештеләр, кыз кабат сиде. Әллә кая бармадылар машинада гына, тавышны катырак ачып ятып яннарына. Тик ләкин шалтырата айфон, ул чыгып сөйләште, һәм кыҗалар җырны кысып барсын ишетте. Күз яшьләре акты, кайчан инде туктарсың? Һаман барыга димәгән монсында бармасын. Кызың башта гаилә кору, син нәрсә уйлыйсың? Җитәр инде җитәр булганчасын, тыңла мине диде. Миндә телим шул бәбәйләр зур гаиләдә, янында йөгереп йөрсеннәр, һәм бер вакыт мине дә чакырып алсалар. Бүген җылыш абзый, урамдагы малайлар, чыгып китербез төркем яшакларны искә алып. Балам сакласын кемдер калса җирдә ятып. Сез нишләрсез, балалар калса ятим? Мин бит 11 яшьтә калдым, җайлы түгел әйтим. Нәрсәгә соң сиңа урамын дәште үтенеп? Юкка йөримен егетләр урамда кан түгеп. Үсеп килә никәштә һәм кечкенә сеңле кәштә. Курыкмыйча йөрсеннәр, үссеннәр рәхәттә. Син каргыдың, суккаладың битләргә, сайла диеп киттең, оттың ишекне бикләргә. Күп әйберләр эшләнде, егет бирмәс артка. Тагын акча эшли башлар ай ахырына. Вакыт үтте, теге кыз инде кияүдә. Элек сугышып йөргән чыккан бер егеткә, һәм кайтып барганда ялгыш күрде теге машинасын. Тик ләкин ул түгел рульдә иде абыйсы. Алар очраштылар ялгыш шулай булгандыр буласы. Ул ашыкты урамганың каядыр барасы. Чыкмый баштан улар иптәшләрдән сораштырды, кисәттеләр бер кыз икән хулиганны. Алар очраштылар ялгыш шулай булгандыр буласы. Ул ашыкты урамганың каядыр барасы. Чыкмый баштан улар иптәшләрдән сораштырды, ул малай юк диде урам заткан хулиган.